Ошо көндәрдә Рәсәй Мәгариф һәм фән министрлыгы вузларга өстөнлек менән укырга ине мөмкинлеге биргән олимпиадалар исемлеген раслана. Исемлектә туган телдәр буенча олимпиадалар бар. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсимә Иштанова, программабыздың кунагы Башкорт дәүләт университетының башкорт филологияһы, шәркият һәм журналистика факультеты деканы Гөлфирә Абдуллина. Һаумыгыз, Гөлфирә. Шулай итеп, бик шәп яңалык, башкорт теле әдәбияты буенча олимпиаданың еңүчеләре хәзер югары уку йортларына өстенлек менән укырга ине мөмкинлегенә ия, шулай бит. Ысынлап та шулай. Бик яхшы яңалык. Был олимпиада хакында күптән инде без өметләнә идек. Башкорт теле һәм әдәбияты буенча үзебезнең Мәгариф һәм фән министрлыгы оештырган олимпиадала ошо исемлеккә инүгә дәгъва итә. Шулай да без инде эште алдан башлай торырга булдык. Төньяк Көнсыгыш федераль университеты менән берлектә туган телдәр һәм әдәбияттар буенча олимпиада оештырабыз. Был федераль кимәлдә үткән, шулай. Әйе, федераль кимәлдә үтә ул. Быга тиклем 2011 елдан алып, ул Төньяк Көнсыгыш федераль университетында оештырылып килгән, әмма тап быелдан башлап ул махсус федераль исемлеккә индерелде һәм моны әле һез дөрес әйтәһегез, ошо өстөнлекле вариант менән безнең абитуриентлар куллана ала. Һәм нинди өстөнлектәр улар? Был өстөнлек нименән гыйбарәт? Иң тәүсиратта, мәсәлән, Рәсәй Федерациясының вузларында, югары уку йортларында, әгәр дә филология юнәлеше буенча бердәм дәүләт имтиханы кабул ителгән икән, уның буенча 100 балл бирелә, я булмаһа бөтенләй имтиханһыз кабул ителә дигән һүз. Бына бундай федераль исемлеккә индерелгән предметтар, улар байтак ул, шуга абитуриентлар был хакта бик яхшы беләләр, улар хәбәрдар. 100 балл итеп исәпләнүнең ниндидер айрым шартлары бармы? Әле мотлак бөтен еңүчеләргә лә биреләме? Бына федераль исемлеккә ингән бөтен олимпиадалар өчен бер шарт бар. Ул урыс теленнән бердәм дәүләт имтиханы 75 баллдан да кем булырга тиеш түгел. Моны шул төп бердән-бер шарт булып исәпләнә. Әмма туган телдәр буенча шундай югары хезмәтләргә өлгешкән балалар гадәттә рус теле буенча ла югары күрсәткечләр күрсәтә, шулай бит. Әлбәттә шулай. Һәм ул шулай булырга тиеш тә. Әгәр һин филология юнәлешен хайлайһың икән, димәк үз туган телеңдә һәм әдәбиятыңда ла, шулай ук урыс теле менән әдәбиятын да бер рәттән үк һин бик яхшы белергә тиешсең. Бына ниндәй югары уку йортлары ине? Безнең Башкортстандан Башкорт дәүләт университеты һәм шулай бына бөтен Рәсәй буенча нибары 6 югары уку йорты гына хайлап алынды. Был олимпиаданы оештыру эшенә. Әлбәттә төп оештырусы ул Төньяк Көнсыгыш федераль университеты. Уга ярдәмче вузлар итеп Башкорт дәүләт университеты, Казан федераль университеты, Төньяк Арктик федераль университеты, Чечендардың дәүләт педагогия университеты инде һәм бына шу якуттарның үзләренең теле өйрәнелгән инде Амосов исемендәге Төньяк Көнсыгыш федераль университет. Башкортстанның студентлары әгәр дә Якут республикаһына барып укырга теләй икән, филология юнәлеше буенча каршылык юк буларга димәк. Дөрес, ысынлап та, чөнки олимпиаданың исеме туган телдәр һәм әдәбияттар буенча. Шуның өчен, мәсәлән, Башкортстанда яшәүче чечен телен, я булмаһа юкагир телен бик яхшы белгән кеше бар икән, ул рәхим итеп ошо Рәсәй вузларының барыһына ла һанау тота ала. Әйткәндә, туган телдәр һәм әдәбияттар исемлегенә ошо олимпиада һөҗүмтәләре буенча башкорт, татар, ивен, ивенки, чечен, юкагир, якут һәм ненец телләре индерелә. Моны ошо телдәр буенча. Әйе, телдәр һәм әдәбияттар. Безнең Башкортстанда башкорт теле әдәбияты буенча төбәк ара олимпиадалар бар. Был аерыла, димәк, был аерым олимпиада. Әйе, төбәк олимпиадаһын безнең республикабызның Мәгариф һәм фән министрлыгы оештыра. Әле без әйтеп үткән олимпиаданы тик югары уку йортлары гына оештыру хокугына ия. Һәм был олимпиадаларда ничек катнашырга, касан хайлап алу этабы яки нинди этаптардан тора ул? Уның шартлары бик ябай. Иң тәүсиратта ошо Төньяк Көнсыгыш федераль университетының сайтында теркәлү үтәргә кирәк. Гаризалар кабул итү 30 ноябрьгә тиклем бара. Бына бөтәһе ошо арала үтеп өлгергә тиеш. Уннан һуң 1 декабрьдән алып 17 гыйнварга тиклем хайлап алу этабы үтәсәк. Был шулай ук ошо университетның сайтында бара. Дистанцион рәвештә. Барыһы тест формаһында һынауларны үтәргә тиештәр һәм ошо хайлап алу этабын уңышлы үткән безнең укучылар, улар 10-11 класс укучылары гына, ошо 2 класс өчен генә оештырыла. Артабан үтәләр йомгаклау этабына. Йомгаклау этабы иһә моны шәле мин һанап үткән 6 университетның базаһында үтә. Димәк, башкорт теле һәм әдәбияты буенча
йомгаклау этабы Башкорт дәүләт университетында оештырылачак. Уның көне лә билдәле 14 февраль. 14 февраль тимәк хайлап алган укучыларны кабул итәһегез. Без кабул итәбез. Бына формат ниндәй? Бында без килгәс инде, без яй буена ошы тест сорауларын әзерләнек, иҗади эшләр дә күзалланган унда. Хайлап алу этабында тик тестларны гына үтәбез. Унда берничә кимәлгә бүленгән, әйтәйек, башкорт телен һәйбәт белгәннәр өчен, уртаса белгәннәр өчен дигәндәй, ошондай варианттар күзалланган. Инде йомгаклау этабында без балаларны университетка килтереп, уларның һөйләү телмәрен дә тикшереп караячакбыз, инша язу форматында каралган һәм башкалар. Был хакта барыһы ла Төньяк Көнсыгыш федераль университетының сайтында урын алган мәгълүматлар. Бына бу яңа олимпиада менән мәктәптәр танышмы, мәктәптәр менән хезмәттәшлек итәһегезме? Әлбиттә, буны югары уку йортына оештыргыз, әлеге очракта безнең Башкорт дәүләт университеты. Без үзебезнең рәсми сайтта урынлаштырдык бу хакта мәгълүматты. Шулай ук социаль селтәрдә аша хәбәр итәргә тырыштык. Әлбиттә, республикабызның Мәгариф һәм фән министрлыгы ошы хакта мәктәп укучыларына игълан итһә, бик рәхмәтле булыр инек. Булай гомумән республиканың гимназиялары, алдынгы мәктәптәре менән бәйләнештәр тыгызмы һеҙҙең? Әлбиттә тыгыз. Бына әле без һуңгы сорда гына үзебезнең башкорт филология, шәркәт һәм журналистика факультеты ошондай эш башлап ебәрде. Республикабызда урынлашкан бөтә милли гимназиялар, лицейлар менән без килешүҙәр төҙөп, улар менән якындан хеҙмәттәшлек итергә әҙербеҙ. Әлбиттә, хеҙмәттәшлек быға сала бара ине. Ошо олимпиада хакында ла мәгълүматты без уларга еткердек. Әммә ләкин инде бында 10-11 класс укучылары гадәттә бик нык вакыттары тыгыз бит инде. Үҙегеҙ аңлап торабыҙ. Берҙәм дәүләт имтиханы менән улар мәшғүлдәр. Шулай да ошо олимпиадала, тәү тапҡыр үткәрелгән олимпиадала Рәсәй кимәлендә без башҡорт теле һәм әҙәбиәтен яҡшы кимәлдә күрһәтербеҙ дигән ышаныста ҡалабыҙ. Ҡатнашыусылар булыр моғайын. Бына был ҡатнашыусыларҙы ошондай олимпиадала еңеү яулаган укучыларҙы һеҙ үҙегеҙҙең ниндәй йүнәлештәр буйынса ҡабул итәһегеҙ? Бары тик башҡорт филологияһы төркөмөнә генәме, әллә шәрҡиәт буйынса ла һәм журналистика буйынса ламы? Филология йүнәлешенә ҡабул итәсәкбеҙ. Бында әгәр дә бына бөтә Рәсәй буйынса ҡайһы бер милли телдәр һәм әҙәбиәттәр буйынса берҙәм дәүләт имтиханы ҡаралған. Беҙҙең башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса белеүегеҙсә, республикала ундай имтихан юҡ, берҙәм дәүләт имтиханы юҡ. Элек була торғайны төбәк ара имтихан. Бына бында инде без нисек ҡараясаҡбыҙ? Һәр бер юғары уҡыу йортонда, мәҫәлән, башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса үҙҙәренең эске имтиханы бар. Без уны инде ҡабул итеү һынауы тип йөрөтәбеҙ. Бына шунан улар азат ителәләр һәм әгәр дә еңеүсе сифатында сығыш яһайҙар икән, без уларҙан бөтөнләй имтихандарҙы ҡабул итеп тормаясаҡбыҙ. Улар автоматик рәүештә безнең студенттар иҫәбенә индерелә. Бына башҡа бүлектәргә килгәндә, һеҙҙең факультеттың шәрҡиәт шулай уҡ бик ҡыҙыҡлы һәм әлбиттә беҙҙең үҙебеҙҙең журналистика бүлеге, унда милли кадрҙар әҙерләү юҡ ине. Бына ниндәйҙер яңылыҡтар юҡмы әле? Бына әле мин һеҙгә бер һөйөнсөнөң эргәһенә тағы ла бер икенсе шәп яңылыҡты, һөйөнөстө тап Башҡортостан Юлдаш телеканалы аша еткерергә тип килдем. Икенсе һөйөнсөбөҙ ҙә бар. Милли журналистикаға быйыл беҙҙең бюджет урындар бүленде. Йәмғәһе ошо журналистика бүлегенә беҙҙең бакалавриатта 15 урын бирҙеләр. Шуның 8 урынын беҙ тап башҡорт журналистарын әҙерләүгә йүнәлтмәксебеҙ. Яғни, ниндәйҙер ташламалар, өҫтөнлөктәр булмаһа ла, рәхим итегеҙ, олимпиадала ҡатнашыусылар, үҙебеҙҙең милли кадрҙар әҙерләүсе журналистика бүлегенә тип әйтә алабыҙ. Әлбиттә шулай. Бына әйтәйек, ни өсөн ул башҡорт бүлеге тип йөрөтәбеҙ һуң әле? Беҙ хатта ҡабул итеү имтихандарын да унда, беҙҙең журналистика буйынса әңгәмәләшеү унда күҙалланған. Беҙ уны башҡорт телендә үткәрәсәкбеҙ. Һәм Башҡорт дәүләт университеты ҡатнашлығында үткән бөтә олимпиадалар, конкурстарҙың еңеүселәре, әгәр дә уларҙың ҡулдарында беҙҙең тарафтан бирелгән дипломдар бар икән, уларға бит беҙҙеңсә әйткәндә индивидуаль балл тип әйтәбеҙ уны. Индивидуаль ҡаҙаныштар, шәхси ҡаҙаныштар тибеҙ. Унда 7 балдан алып 10 балға тиклем шулай уҡ беҙ өҫтөнлөк бирәбеҙ. Рәхим итегеҙ, хөрмәтле абитуриенттар. Шулай. Туған телде үстереү буйынса һеҙҙең факультеттың тағы бер проекттарының береһе ул тәржемәләр конкурсы. Бына уның тураһында интекләберәк әйтһәгеҙ ине. Бына кемдәр беҙҙең социаль селтәрҙәрҙә бик иғтибарлап күҙәтеп бара,
Конкурслар буның менән генә сикләнмәй. Без азна һайын тиерлек бер яңа конкурс, бер яңа сара игълан итәргә тырышабыз. Был беренче сиратта башкорт телен пропагандалау максатында эшләнелә. Икенче безнең максатыбыз инде ошо дистанцион белем бирү шартларында күпселек укучылар, күпселек студентларыбыз кызганыска каршы коронавирус ситуациясы аркасында өйдә шөгыльләнгәс, без уларга һис югы ошондай конкурслар, төрле саралар аша уларның кызыксынуын һүндермәскә тырышабыз. Бuna ләһәт искә алып үткән тәрҗемәләр конкурсы. Бундай конкурс тәү тапкыр оештырыла. Ул студентлар унда мәктәп балалары катнаша. Юк, мәктәп балалары унда әгәр дә игътибар итсәгез, башкорт теленнән һәм урыс теленнән инглиз теленә, инглиз теленнән киреһенчә башкорт яки урыс теленә тәрҗемә хакында һүз бара, я булмаһа башкорт теленнән урысчага аудару, урыс теленнән башкортчага аудару. Унда бик матур текстлар бирелгән. Безнең классиктарның текстлары, тәүсиратта безнең әлбиттә тәҗрибә туплау максатында ошо тәрҗемәне тәкъдим иткәйнек. Әйтәйек, бала ултырала, башкорт теленнән туранан-тура инглиз теленә тәрҗемә итеп карай. Һәйбәт тә һуң. Чөнки безнең бит башкорт-инглиз бүлеге лә бар. Әйтәйек, үзебезнең факультетта. Икенчесеннән без тәрбия максатлы күзен уңда табыз. Әйтәйек, Зәйнәп Биишеваның әсәрен, Мостай Кәрим әсәрен башкорт теленнән инглиз теленә туранан-тура аударып ултырусы кем дип уйлайсыз? Әлбиттә, ул башкорт мәктәбендә белем алучы укусы булырга тиеш. Я булмаһа гимназия укусы һәм ул лицейда укыймы, бик тә булмаһа инде авыл мәктәбендә белем алучы балалар шулай туранан-тура үзләренең башкортлыгын шул рәвешле раслай алалар. Бuna безнең дәүләт структураларында, район, кала хакимиятләрендә ике телде лә камил белгән белгечләргә кытлык зур, ихтыяҗ бар дип әйтәйек. Һәм безнең ошондай бүлекте тамамлаган башкорт тәрҗемә бүлеге бар безнең. Шунда укып беткән балаларны тәүге елында ук тиз генә теге эсе табанан төшкән коймактар һымак дип әйтәйек инде эләктерә алып алдылар. Чөнки беренчедән башкортчадан урыс теленә тиз генә тәрҗемә итү һәләтле кирәк. Икенчедән фикерләй белгән кешеләр кирәк бит. Моны бөтен ал такталарны тәрҗемәләү тап уларның иңенә төшә. Сынапта тәрҗемә эше ул бик катмарлы гына процесс дип әйтергә кирәк. Һәм был эшегездә һезгә зур уңышлар теләйбез, шул ук телчеләребезне, тәрҗемәчеләрне һәм әлбиттә белгечләрегезне тәрбияләүгездә уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, югары уку йортларына конкурссыз укырга инү мөмкинлеге биргән Төньяк-Көнчыгыш олимпиадаһы һәм туган телдә үстерүнең башка саралары турында Башкорт дәүләт университетының башкорт филологияһы, шәркият һәм журналистика факультеты деканы Гөлфирә Абдуллина һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.